Yapon yanlılıkları bilen Gülnara. Amin olsun. Marafonlar sezonu başladı, başlap jiberdi. Уңышлар сиңа. Мин катнашмыйм. Сер билгеле булганнар Кобе инде, Нәшираттагы Кобе, Киото, Анда чыкты инде, эме? чыкты, Токио чыкмады, Мгм. Токио чыкмады, Осака чыкмады, Нара чыкмады инде. М, М, Миңа да чыкмады Токио. Әйе, бу сезон 4 марафон йөгерәм инде, 4 марафон булып чыкты. Ох, синең күренеш, яна анда, яна. Билесиң, менә бу бернинди фильтрсыз, иртә белән менә шундый иде. Шундый шаккаттым беренче тапкыр менә. Кып-кызыл шундый кояш чыга. Менә бу Нугочи Гуру дигән тау ие. Нугочи Гуру дигән тау янында гына бар инде, бер 15 минут кына инде. Әйе, Шуннан төшкәч, Нугочи Гуру ди. Нугочи Гуруның тау ие. Ул шундый менә җилле урында урнашкан бит инде. әйе, Ташлар тезгәннәр түбәсенә шулай. Гел ташлар таңа тора ташын теге. Алып атмасын өчен инде, түбәсен алып атмасын өчен. Менә күренеп тә тора инде, менә ташлар. Без шул теге Суишудан, Акаушидан киттек Суишуга бит инде. Суишудан шул көнне килеп кундык шушы тау өенә. Нугочигуро дигән. Бу Нугочи тауы шундай ерактан күренеп тора инде. Ул ничек соры төстә, ташлардан ясалган диңгез кебек менә. Диңгез инде ул. Соры, э, сары төстә диңгез кебек җәелеп ята ул тау. Шундай зур инде ул. Әкәмәт. Бөтен шушы Урагинза дип атала инде бу юллар. Бу якларның таулары Урагинза таулары инде, Урагинза юлы. Шул Урагинза ның кайсы тауына барсаң да шушы Нугушигуру тауы аша үтәргә кирәк. Бу төп монда перевал шушында инде. Шушында ял итәләр, шушында куналар бөтен кеше. Без дә шунда кундык инде. Иске генә инде бер инде шундай тора инде, шундай абзар кебек. абзар кебек инде. Менә мен моны карасам да шундай абзар кебек. Болай условиялары бар иде инде. Яшеллек юк, Бернинди яшеллек менә гел таш кына менә. Ташлардан ясалган менә диңгез шүл кебек монда, шүл кебек. Менә карасаң аны шүлнең теге төсе шундыйрак инде. Һәм иртә белән менә шушындый күренеш булды. Шундый бик матур кояш чыгышы бик матур булды инде. Без монда килгәндә дә шулай бик каты җил иде бит инде кичтән. Иртән без инде башка җиргә, икенче җиргә күчәбез бит инде менә. Ераккарак күчәсе булгач, сәгать 3тә үк торып инде, 3тә үк чыккан инде китергә дип инде икенче тауга. Шунда 200 метрда барып булмады. Шуга дип менә әкрен-әкрен барабыз инде. Җил шундый көчле, басып торып булмый инде менә. Шундый анда шушы тауны үтәргә кирәк бит инде. Ул шундый менә бернинди агачлар да юк анда, ташлар да нитеп тормый инде теге капланып торырга. Бернинди менә шулай диңгез чүл кебек, бернинди чыкланыр җире юк. Шуңа күрә менә басып торып булмый инде. Тояклар белән менә басып торасың. Җил менә очырта инде, очырта. Мен әйтәм, булмый инде бу. Менә булмый, все булмый. Кире кайттык инде. Менә 200 генә метр китеп карадык төнге 3тә. Якка таба инде менә. Барлык түгел. Кайттык та инде һәр бөтен кешене. Мин кердем дә якладым яңадан. 5 сәгатьлек. Бөтен кеше 5тә генә тора анда. Шулай 5тә тордык та яңадан тагын сөйләшәбез. Мин әйтәм, тагын бер юл бар инде. Төшә торган юл инде. Бу Оскаугдан теге платинага төшә торган юл бар. Такасы дигән платина бар анда. Шул платинага төшә торган юл бар инде. Шуннан төшәбез, әйтәм, все, бетте, бүтән бармыйбыз инде. Безнең 3 көн генә бит инде бетте. 3 көн генә йөрдек. 5 көнлек маршрут иде. Тегесенә барлык түгел инде. Шуга да көчле җил, берничек тә барып бу. Менә беренче такым күрәм я аны җилне. Ничә 30 метр булгандыр инде. 30 метр секундына җил чыртып җибәрергә может икән. Ябык булса. Ярый без хайран көчле. Әйберләр дә бар, Абый, әйбер булуы. Әйбер, рюкзаклар да авыр бит инде. әйе, әйбер. Э, Җиңел булса очырта.
Suluş alıp bulmaydır ol eme jilde. Yok, suwuş da alyp bolmaý. Bir neşikden de mine ellençe takırdyp ýetesiň indi. Yok. Kitapla kiyip bu elle koylardan kire menin rюкзакмyň bollarym bitke kitirip berdiripdi ele şunday awyrtyr. Awra kysra bitirdiň indi. Şu katık patajyny mine bir işten görem. Şundan soň şol bişten soň ýaňadan turup bütün kişiler mine bütün kişi şu ýakka ýakka barasy kişiler bu ýaktan gana çürüp bolarlar. Men sразу çöküp ýetirgen ýol bar anda. Şol takasy damoga çetirgen jerinde. Şundan bütün kişi şundan bilen bütün kişi şundan düşdi indi. Bütün kişinin planlary bozuldy. Bu biteli anda ýollar indi. Bütün kişi mine şol eýtem munda ýol ýitirişine tukdylar indi. Bir gün munda kileler de munda tukdylar başga taglara kiteler. Şu Uragin zanan suýşularga kiteler, akawşylarga kiteler, anda Vashiba taglaryna kiteler. Olara gitmişe şol ýoňadan çürge düşdiler bütünüsi de indi. Bütünüsi şol aýtdygan bittiler indi. Jalky boldy indi bütünüsi. Ýary biz ele köp ýerde işkin. Şundan ol ýolunyň isemi Takemura diýip atalar indi. Takemura Shindo. Şundan düşdüler indi. Gül şulay jil bulam eken ýynanda. Mine pagudany garadyk indi. Pagudany açyp garadyk. Mine şul gaty günni boýy jil bir neçte barlyk tügel indi. Biziň tiýakka barlyk bir neçte barlyk tügel. Günni boýy tukdamy turgan jil mine. Tukdamy turgan jil. Üterlik tügel mine bu kulny indi. Bu kulny diýmindi. Mine bu şöl kibik bitindi. Ol şöl mine aşyk mine bu kulny ne? Bu Nogochi Goro diýen taw aşyklykda urnaşgan indi. Bütün ýokdan mine jil şunda kilip ýetirgen. Birinde ışıklanır jeri ýok mine. Ogaç ýok bitinde. El toşkana mine. Toşy da alanyň beleki toşlar bitinde de gaşyp da bolmaýar. Oşa turgan tügel. Niler ýok indi eme toprak, kum. Ýok. Niler ýok betinde. Buna şiýary indiňmi? Tuzan ni bolsa köterilse bitin jilde awur bular. Olmaý. Biz tege tottoryda şülge bargan edik. Şül bar bit tottoryda. Ýanda düýeler de bar ele ol şülde. Şondy gata jil bolgan edi biziň bargan günni. Anda issi bulay indi. Bulay. Issyda baragatlamasaydım indi anda. Lekin şondy gata jil boldy. Hem kum bütün kum yüzgen idi. Bere şonday. Yüzgegine tügül goýaklarga min ele şort gidem. Bütün kişi şolbarlar giýip kilgen indi anda. Sütten ýemde bütün ne boýup bardym indi. Maska nilerin ýok, bütün kişi maska takýan. Indi o kumlar. Şundy bere indi mine. Şundy awurtda. Şundy awurtda oýaklar. O bit şu diňgiz ýagynda bit indi şoňa görä. Diňgiz kyrynda. Bargan barmy ol ýaklarga? Bargan bar o nige bargan ýok ol şülge. Bu taw bilen tamam bir jerşi bar eken. Nogochi Goro diýen özüne pseudonim algan jerşi. Şu tawanyň pseudonim ismini algan eken. Şonda jerşi bar. Uşamatyn algan. Şamatyn algan. Anyň özüniň ismi Sato Yasushi. Sato Yasushi eken. Sebebi barmy nige bu uşamatyn algan? Meni yaratkandyr şu tawny. Mine bu Nogochi ismi bu bitinde Toyama hem Nagano prefekturasynyň ortasynda urnaşgan. Mine tawnyň bir ýagynda. Şu Nagano'nun Omachi diýen şahar bar bitinde. Bar ege. Şu tawna çykkandan soň indi Omachi şahary başlanaýyn. Şunun bir awuly da bar eken indi. Nogochi diýen awul bar eken anda. Şu tawdan şu awuldan alıngan ismi. Şol awulga kiräýin diými? Şu awulga kireme şunu atamasyny algan indi. Goro diýen söz indi ol taşlar jygyp tura turgan jer diýen sözdün ataýgan indi. Ýanyp tura mine menin futbolka bilen. Kemmet o mine bu. Soňaly bu. Şu günler bargan kişiler bütün şu fotografiýany goýdular indi. Bu şyn diýip şyn, bütün ise şyn diýip indi, şyn bu diýip indi. Kızıl kiýen anda kim ol? Senmi? Yok men tügel, men düşürdim bit mene üständirek biz уже kitip barabız indi menda. Sen biýikligi 2924 metr.
Bu nindi nigә керә? 100гәме керә? Bu 300 tavga kira. Менә. 300 tavga hem Биек. büyük tavga da kira. Büyük tavga kira. Hem eve düşkende tağım biz düştük yoldan düştük bitinde bu Takemura Shindo'dan düştük. Anda tağım bir Minami Masago'ya degan tau var ya. Ansı da 100 tavga kira. Büyük tavlarga kira indi, büyük tavlarga. Plus bir buldu indi tağını. Менә Япониядә тагы тикшергәннәр. Сораганнар кешеләргә. 60 яшьтән узган 2000дән артык кешегә сораганнар. Үкенечегез бармы дип инде тормышыгызда. Иң күп җавап мин күбрәк өйрәнсәйдем. Күбрәк өйрәнергә кирәк булган икән. Күбрәк укырга, өйрәнергә. Япониядә белем алган 18 яшьлек балаларның якынча 40% булган икән. 50 ел элек. Хәзерге вакытта исә якынча 80%. Югары белем алган. 100% түгел икән. Күбрәк дөнья күрсәйдем дигән үкенечләр булырга мөмкин инде. Күбрәк йөрсәйдем дип. Күбрәк кешеләр белән танышсайдым, кызыклы кешеләр белән. Дөрес профессия инде сайларга. Тагы бер үкенеч бар иде. Анысын әйтергә онытканмын. Күнеге күбрәк ясарга кирәк булган дигән. Күнегеләргә Яшь чактан, яшь чактан менә йөгерү булсын. Яңамыклак. Япониянең көнбатышындагы Ямагучи шәһәре быел Швейцария туризм премиясына ия булды. 2006 елдан Швейцария туризм премиясы дөньяның күренекле туристик юнәлешләре дип танылган урыннарга бирелә икән. Һәм 2023 елда Киото бу премияны алган беренче Япония шәһәре булган. Быел Ямагучи икенче булды менә. Кара. Бер артлы. Бик элеккедә түгел икән бу, 2006 елдан бирле. 18 ел гына бирелә икән. Ләкин Ямагучи Киотога караганда әлбәттә туристлар әзрәк бара инде. Кырыйда кала бит теге астарак. Шуның өчен анда кадәр барып җитмәй туристлар. Хирошимага кадәр баралар да, аннан соң бармыйлар инде, бик ерактарак кала инде. Ямагучи шәһәренең халык саны якынча 190 мең кеше икән. Һәм Ямагучи шәһәренең иң билгеле истәлекле урыны 15 гасырдан башланган һәм милли хәзинә итеп билгеләнгән Рурiko-ji гыйбадәтханәсенең 5 катлы пагодасы. Барып күрәсе була инде бу пагоданы. Монда барырга телим мин хәзер. Шундый премия бар икән. Белмәгән идек. Елына бер шәһәргә бирелә бит инде бу бу премия. Шулайдыр инде дөньяның бер генә шәһәре. Дөньяның. Алайса туристлар күбәя инде алайса Ямагучига. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Лайкларга һәм язылырга онытмагыз. Сау булыгыз.